1955 елдың 7 февралендә Күгәрсен районы Яңавыл авылында күп балалы Нуримановтар гаиләһендә икенче бала булып безнең әсәебез Фәйрүзә Гаипиян кызы дөньяга килә. Ата-әсәһе икеһе лә һугыш һәм хезмәт ветерандары. Тормыш авырлыктарына бирешмәенсә, 10 балага гомер бүләк итеп, акыллы, тырыш балалар итеп үстерәләр. Улы кыз буларак әсәебез бәләкәй тугандарын карашып, йорт эшләрендә ярдәмлашып, өләсәебезнең ныклы терәге була. Укуда ла һынатмай, тик яхшы билдәләргә генә өлгәшә. 1971 елда Мурак урта мәктәбен уңышлы тамамлап, Башкорт дәүләт университетының Сит телләр факультетына укырга инә. Атайыбыз Байрамгалин Гыйльман дәүләт улы менән сәстәрен сәскә бәйләп, безгә 3 балага гомер бүләк иттеләр. Матур итеп өй халып инделәр. Кызганыска каршы атайыбыз безне иртә ташлап китте. 36 яшендә генә әсәебез 3 балаһы менән тол кала. Тормыш һынаударына бирешмәенсә, безне матур итеп тәрбияләп, укытып, белем биреп, туйдар үткәреп, үзаллы тормыш юлына бастырды. 1982 елда Ситтән торып, Башкорт дәүләт университетының филология факультетын тамамлап, 40 ел гомерен балалар тәрбияләүгә багышлай. Башкорт һәм немец теле дәресләрен укыту менән бер рәттән озак елдар мәктәптең укыту буенча директор урынбасары, китапханасы вазифаларын башкарды. Хезмәт ветераны исеменә лаек булды. Әлеге көндә улы Айнур, килене Елена менән 3 бәләкәй иян-иянсәрдәр тәрбияләйдәр. Кәртә тулы мал, ихата тулы кош-корт карап, бакса тултырып, емеш-еләк, яшелсә үстерәләр. Һагынып кайткан балаларын, әсәебез урынында калган апайыбыз тиеп килгән барлык тугандарын кулас яеп, ризык тулы өстәл менән каршы ала. Булган шатлык кайгыларыбызны уртаклашып, йылы хүзләре менән өгет нәсихәттәр, кәңәш фатихалар биреп озатып кала. Һиңә ныклы һаулык, озын гомер теләп калабыз. Котлы булһын әсәй юбилеяң, гел кояшлы булһын көндәрең, фәрештәләр генә юлдаш булһын, бәхет менән үтһен гомерең. Һин бит безнең тормышыбыз яме, авыр сакта олы бер терәк, озак яшә, һәр сак исән һау бул. Һин бит безгә бик кәрәк. Ак бәхеттәр менән атһын таңың, кояш көлһен мәңге йөзеңдә, теләктәрҙең ихлас матурҙарын без теләйбез тыуған көнөңдә. Иң изге теләктәр менән кыздарың Зөбәрҗәт, Гүзәл, улың Айнур, кияүең Артур, киленең Елена, ияндәрең Абзал, Алмаз, Альберт, Марсель, килендәрең Гөлъямал, Гөлшат, ияnsәрҙәрең Алина, Ангелина, бүләң Данис, бүләсәрең Илиза. Хөрмәтле Фәйрүзә Гаипиян кызы, изге кайнар теләктәрен моңлы йырга кушып тапшыруыбызды һорайдар якындарыгыз. Рәхим итеп тыңлагыз, йыр бүләгебез һеҙҙең өсөн яңғырай. Әсәй, тиеп күпме йырланған, күпме шиғыр юлы теҙелгән, сөнки юҡ шул әсәйҙәрҙән нығыраҡ. Балаларым тейеп өҙөлгән. Нисек кенә әйтеп еткерәйем, йөрәккә рәхмәт тойғоһон. Алдарыңа тирләнәмен әсәй.
Benim durmuş hurpahın Tik hamanda gazize zekeyim İzgi kengeşine muhtajımım Sekine aytıp yetkireyim Yürekteki rahmet duyguhum Aldarıma dirlenemin esey Mallayımdır bu bem her hürüm Ömrüngde bizge bağışlanan Ferişteli